Көннәрдән бер көнне бер аучы елга янында кышлар өчен бер ятмә кора. Шәшелгән җимгә алданып, берничә кыш бер юлы ятмәгә эләгә. Аучы кышларны тотып алырга дип килгәч, кышлар пыр дип ятмәләре белән бергә бердән хәрәкәт итеп очып китәләр. Аучы бу хәлгә шаккатып кала. Ул кышларның шулай алдан сөйләшкән кебек, бердәм һәм бер юнәлештә хәрәкәт итүләрен беренче тапкыр күрә. Шуңа күрә кышларның артларыннан йөгерә башлый. Йөгереп барганда юлда аучы бер кешене очрата. Ул кеше: "Кая шулай атылып бәрелеп йөгерәсең?" дип сорап куя. Аучы һавадагы ятмә белән бергә очып барган кышларга ишарәләп, шуларны тотарга ашыгам дип җавап бирә. Бу кеше көлеп җибәрә һәм: "Аллаһы Тәгалә сиңа акыл бирсен. Һавадагы кышны тотып буламыни инде?" дип әйтеп куя. Аучы да югалып калмый. "Әлбәттә, тотам, менә күрерсең. Әгәр ятмәгә бер генә кыш эләккән булса, мин аны тота алмаган булыр идем. Ә буларын һич шиксез тотачакмын" ди. Ул дигәнчә була да. Көн кичкә таба авышкач, кышларның һәр кайсы үз ыялларына таба хәрәкәт итәргә тели. Кемдер ятмәне урман ягына таба, кемдер күл тарафына, өченчеләре тауларга, дүртенчеләре чытырман эшенә өстери башлый. Ләкин кышларның берсе дә үз максатына ирешә алмый. Алар бергәләп җиргә егылып төшәләр. Аучыга исә аларны тотып аласы гына кала. Әгәр кышлар Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең түбәндәге хәдисен белгән булсалар, алар барысы бергә бер юнәлештә хәрәкәт итәрләр һәм аучының кулына эләкмәсләр иде. Хәдистә булай дип әйтелгән: "Бер-берегездән аерылмагыз, чөнки көтүдән аерылган сарыкны бүре ашар."